Низамов Әнвәр Борһан улы 1924 елның 15 октябрендә Буа районы Югары Наратбаш авылында туганмын. Һәм шул авылда 4 классны укып бетергәннән соң 5-нче, 6-нчы классларны күрше авыл Нырлат авылында укыдым. 6 классны бетергәннән соң 7 класска күчкәч, безне бөтен авыл балаларын Бикмурас авылына укырга җибәрделәр һәм мин Бикмурас авылында шушы тулы булмаган урта мәктәп, ягъни 7 классны похвальный грамотага тап бетердем. Ул похвальный грамота минем монда әлдә бар. Ул вакытта алтын медальләр бирмиләр иде. Шуннан соң 39 елны мин Буа, Буа шәһәренең Вахитов исемендәге урта мәктәбенә укырга 8 класска кердем. Һәм 8 9 классларны бетергән елны, 8 бетергән елны, ягъни 41 елны 9 классны бетергәннән соң сугыш башланды. Һәм мин 10 классны шушы сугыш вакытында бетердем. Шунны сугыштан бетергәннән соң озак та тормадым. Анда ай ярым, 2 айга якын бугай августның 21-ндә, 21-ндә мине сугышка алдылар. Без барлыгы авылдан 11 малай идек, 11-без дә безне илттеләр Тәтешкә, Тәтештән пароход буенча безне Горькийга алып бардылар. Барган вакытта төне буе утсыз бардык. Чөнки бу вакытта инде немецлар Сталинградка чакырайганнары һәм төнне алар очалар иде. Горький, Горький шәһәрендә 6 аерым автополкта шоферлар курсына 4 ай укыдым. 4 ай укыдым. Шул 4 айда укып бетергәннән соң безне хәзер бу 42 елны, әлбәттә, кескене декабрь аенда без бетергән шоферларны Мәскәүгә китерделәр, Концево пересильный пунктына. Һәм шунда безне кая кирәк, кирәк урынга тапшырдылар хезмәт итәргә. Һәм шушы Мәскәүдә 29-нчы зенитный артиллерия дивизиясе оешадыр иде. Менә шушында безне шоферлар итеп кабул иттеләр. Һәм без 3 ай буе шушы Мәскәүдә безгә әле пока эш булмаган чакта завод Сталин исемендәге завод Сталин автомашина заводына ЗИСка эшкә җибәрделәр. Без анда эшләдек тә, практикада алдык. Һәм менә шушы вакытта мин үземнең әтиемне Мәскәүдә очраттым. Һәм аның белән без уже март аенда 43 елда карточкага төштек. Ул карточка хәзер дә саклана. Шуннан соң без не хәзер Сталинград сугышыннан соң җәй, җәй бу 43 елда Курский дугада немецләр сугыш баш аннан һөҗүм иттеләр Курский дугада. Менә безне турыдан-туры шушы заводтан машиналар алып, пушк, пушкалар там неге поездга буларга тиеп, и без турыдан-туры киттек Курский дугага. Мин беренче мәртәбә менә шушы Курский дугада немецләр белән кара-каршы очраштым. Но бу сугышны аны һәрберебезгә билгеле, табигатьтә аны кешеләр дә бик көтеп алар. Менә монда анда сугыш фәкать Танклар да самолетлар сугышы булды, дөреслектә әйткәнчәктә. Менә шушы вакытта Гитлер беренче мәртәбә тигрларын безгә каршы җибәрде. Калын яңа танкларын, башка бронированный ителгән танкларын җибәрде. Ул бик көчле булды һәм ике жактан да авыр булса да, без бу сугышта, әлбәттә, бу беренче мәртәбә сугышка керү урыны минем Курский дуганың Прохоровск дигән совхозында булды. Һәм без җиңдек. Шуннан соң киттек Харьковка. Харьковтан аны азат иткәннән соң без Полтавага, Кировоградка, менә шул атка, аннан соң һаман Первый майга, менә шулай иттереп алга алга барып бардык. Менә иптәш малайлар сугышы. Булар штаб работниклары. Менә бу фотограф, менә монда минем машина Дрезден дә төшкән фотография бу, үзем төшердем, әлбәттә, әлдә саклана. Менә монда үзенең командир, менә татар малай, татар капитаны әйтте, Фәргатдинов, Башкортстан татар, бу татар. Безнең Помпотехи ул полкның. Так, менә дә ниләр бар, штабный кирәк, менә иптәш, бар да иптәш малайлар алар. Так. Менә минем генералны җырткан машина. Бу беренче сугышта кадаучы, бу беренче татар малае. Кем исемле? Менә хәзер бу ди Казанда парк, Җиңү паркында анда памятник ачалар, аны беләсез булыр инде. Вот. Аның биеклеге әллә 9 метр була ди. Менә шушының образын төшерәләр. Образын. Памятник була киләчәк. Менә шул. Безнең 45 елны менә язган, менә числосы бар аның. Кая монда мал күрмим. Бар, менә. Хисе. Монда хәзер авылда кеше күпме әле? Юк, инде монда 28 кеше калды. Бетте. Авылда барлыгы? Ә-ә. Бар да картлар монда, яшьләр юк. Мәчет эшләп тора. Мәчет, анда хәзер картлар йөрдек инде заманында, хәзер бит бетте, йөрергә ярамый. Ул 3-4 карт бар. 3-4. Башы юк. Хәзер мәчет бетте, анда йөрергә хәзер бер булса да барырга ярамый. Бу авыру буенча. Болай вакытында бардык инде, бардык, калмадык. Карантин турында нәрсә уйлыйсың соң? Бик бер дә яхшы булмадыдыр бу. Майлар булмый хәзер, бәйрәмнәр. Карантин бик яхшыдан түгел инде. Бик зыяны. 9 май бәйрәм итмиләр ди бугай бит. Бәйрәм юк, юк, бер нәрсә юк, чыгарырга юк, өйдә торабыз. Кирәк вакытында продуктларга азыр рөхсәт итәләр барырга кибеткә. Бер сүзе дә юк, болай йөргән юк. Мәскәүгә парадка барганыгыз булдымы соң? Юк, Мәскәүгә парадка булмады. Казанга часто бардым. Былтыр да бардым, быел да баргай булмады. Әле быел Мәскәүгә җибәрергә торалар иде. Бардым. Мәскәүгә түгел, монда урамга чыгарга ярамый. Быел булмады. Быел яттылар инде. Син хәзер Мәскәүгә җибәреп дип тә булмады насыйбы. Мәскәү татарларына теләкләрегез. Мин Бөек Ватан сугышы ветераны буларак күп нәрсәне белдем, күп нәрсә күрдем. Авырлыкларга улы үткәрергә туры килде һәм җиңел шатлыклар белән дә очраштым. Шуңа күрә мин Мәскәү татарларына һәммәсенә дә исәнлек, саулык, тазалык телим. Бер вакытта да менә бу 418 ел, 18 көн сугышкан сугышларны күрмәсеннәр иде. Бер вакытта да җир, җир шарында ул нәрсәне беркем дә күрмәсен иде. Татарлар гына түгел, башка башка милләтләр дә һәммәсенә дә тынычлык телим, тынычлык. Тынычлык булса, бар да булыр. Тагын мондый афәтләр күрмәсәк иде. Һәм балаларыгызның рәхәтен күреп, бәхетле булып яшәвегезне чын күңелемнән теләп калам. Сау булыгыз, сау. Булды. Ярар.